Туристлык агымыннан башка киләчәккә үсеш юк. Алабугада илнең кече тарихи шәһәрләрендә туристлык тармагын үстерү турында фикер алыштылар. Төбәкләрнең кече туристик шәһәрләре ассоциациясе утырышы узды. Очрашуда туризмны оештырудагы җитди проблемаларны уртага салып сөйләштеләр. Атаклы Кунгур мәгарәләре, Каргополь осталарының эшләнмәләре, Угличтагы 2 патша династиясе вәкилләренең һәйкәлләре, аларның һәр кайсы туристларны үзенчә җәлеп итә. Әмма аларның бер уртак проблемасы бар. Отдельно взятому маленькому городу очень сложно пробиться на туристическом рынке. Башкала бар, төбәкләрнең зур брендлары бар. Ә кечкенә шәһәр зур массада югала. Аларны да күрсәтү, ишеттерү өчен нинди дә булса продукт белән чыгарга кирәк. Кайдадыр туристлар аз килә, кайдадыр күп, ә кайдадыр читтән килүчеләр халыкка комачаулый. Алабугада Россиянең кече туристлык шәһәрләре ассоциациясе җыелышында фикер алышуның төп темалары шулар иде. Фикер алышуда үз шәһәрләрендә туризмны үстерү белән шөгыльләнүче профессионаллар катнашты. Проблеманы хәл итү юллары турында фикер алыштылар, тәҗрибә уртаклаштылар. Алабуга һәм Вурнер авыл җирлекләре бергәләп эшләү турында килешү төзеделәр. Одна из главных таких идей был следующий, чтобы наши малые города не исчезли с лица нашей страны. Хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Елабуга, она в 7 раз больше, чем наши городской. Алабуга шәһәре безнең авыл җирлегенә караганда 7 тапкырга зуррак. Ул өлкән абыйбыз кебек. Бөтен дөньяда үрнәк тарихи шәһәрләрнең берсе. Татарстанда тәҗрибә туплаган башка кече тарихи шәһәрләр дә бар. Хочется, чтобы мы действительно чаще друг к другу ездили в гости. Тәтеш безнең Идел буендагы бик матур кече шәһәр. Ул да туристларны җәлеп итүдә актив эшләүче шәһәрләрнең берсе. Мин хезмәттәшлеккә әлеге каланы да тәкъдим итәр идем. Аның тәҗрибәсе шулай ук аерым игътибарга лаек. Кече тарихи шәһәрләр гражданнар күзлегеннән генә түгел, дәүләт ягыннан да аерым мөнәсәбәткә лаек. Сегодня очень важные вопросы поднимались. Действительно, Сөйләшүдә күтәрелгән мәсьәләләр һәм проблемалар теләсә кайсы чиракта системалы рәвештә, я ил күләм проектлар аша, я төзелеш министрлыгы программалары аша хәл ителергә тиеш. Дөресен генә әйткәндә, кече шәһәрләр өчен туризм акча кертемнәре генә түгел, ә бу шәһәрләрне саклап калу мөмкинлеге дә ул. Ә турист өчен бу уникаль сәяхәт, аның аша ул бөек ил тарихын киләчәк буыннар өчен саклап калырга ярдәм итә ала. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Максим Бигашев, Айрат Шайгалләмов, Татарстан яңалыклары.